Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында кыскача. Шәһәр халкының теләген исәпкә алып эшләнгән шулда җәмәгать транспорт эше буенча нинди үзгәрешләр кертеләчәк? Яңа трамвай шелтәрләре Мәләкәс аръягында, Яшьлек микрорайонда һәм Академик Королев урамы буйлап трамвай юллары барлыкка килергә мөмкин. Шәһәр халкының теләген исәпкә алып эшләнгән шулда элек җәмәгать транспорты эше буенча үткәрелгән сораштыру нәтиҗәләре яңгырады. Ачыклаганча, респондентларның 42% гамәлдәге маршрутларда автобуслар санын арттыруны сораган. Катнашучыларның 27% маршрут шилтәрен үзгәртүне хуплаган. 16% җәмәгать транспорты эшен 23 сәгатькә кадәр дәвам итүен таләп иткән, 15% нормаль расписание булмауга зарланган. Мәскәү белгечләре тагын нәрсәгә игътибар иткән, толырак калдагы минутларда сөйләрбез. Шулда җәмәгать транспорты өчен бүлеп бирелгән полосалар Россиядә озынлыгы буенча икенче урында тора дип билгеләделәр. Мәскәү белгечләре минуслардан маршрутларны кабатлау, зур эксплуатация срогы булган аз сыйдырышлы автобуслар куллану. Безусловно, у этого дублирования есть и плюсы, и минусы, но мы вот сейчас видим, что это не очень эффективная организация, что по факту конкурируют маршруты в городе между собой на отдельных участках. Это не очень правильно. И в рамках развития сети корректнее, правильнее сформировать стабильную каркасную систему, которая позволяет без конкуренции между маршрутами обеспечить высокий уровень доступности для всех жителей города. Яңа схемада иске транспорт шелтәрләренең төп юнәлешләре сакланган. Шул ук вакытта белгечләр Муса Җәлил һәм Чаллы проспектларын мөмкин кадәр бушатырга тырышкан. Яңа шелтәр ярдәмендә автобуслар һәм трамвайлар маршрутлары башка кабатланмаячак дип планлаштырыла. Трамвай маршрутларына килгәндә, алар бар тик номерларын гына үзгәрткәннәр, ләкин хәрәкәт схемасын түгел. Поскольку мы видим, что трамвайная сеть сейчас имеет 100% обособление, и весь потенциал пока что закрадывается в том, что она сильно изношена, изменение трамвайной сети в части маршрутов не предполагается. Планируется обновление подвижного состава, а также изменение интервала движения. Киләсе елдан шәһәрдә 2 муниципаль контора эшләячәк дип планлаштырыла. Мәсәлән, шәһәр горкомунхоз территориясендә булган бокслар һәм ремонт зоналары реконструкцияләнде һәм эшләп бетерелде. Автомат рәвештә юу урыны төзелде. В этом году уже установили 52 табло на наших остановках, которые отображают время прибытия, маршруты, которые прибудут именно на эту остановку. В настоящее время работают наши табло в тестовом режиме, и мы активно ведем работу по улучшению их работы. Кроме этого, оснастили остановки освещением. В следующем году планируем эту работу произвести еще на 100 остановочных пунктах. Кроме этого, на всех остановочных пунктах будет установлено видеонаблюдение. Шәһәрдәшләргә уңайлы булсын өчен транспорт хәрәкәтен күзәтеп була торган кушымталар барлыкка килде. Бүген юл бәясе 35 сум тәшкил итә. Әмма 2025 елдан бәя артырга мөмкин. Башкарма комитеты юл йөрү өчен тарифны 45 сумга кадәр арттыруга гариза биргән. Сәбәбе автозапчастларга, ягулыкка, хезмәт хакына һәм башка бик күп нәрсәләргә җитди чыгымнарда. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яңа трамвай шелтәрләре Чаллы хакимияте Яшьлек микрорайонда һәм Академик Королев урамы буйлап трамвай юллары барлыкка килер дип планлаштырыла. Ләкин беренче чиратта Мәләкәс аръягында. Бу хакта матбугат конференцияда башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов хәбәр итте. Яңа трамвай тармакларының ничек узачагы турында алдагы материалда. Шулда киләчәктә Академик Королев урамы буйлап трамвай тармагы төзү планлаштырыла. Җәмәгать транспорты машина төзелеше проспектыннан Биляев проспектына кадәр йөриячәк, аннары Биляев Сөембикә киселешендә булган шилтәр буенча барачак. Бу 3нче этапта булачак. Киләчәктә Мәләкәс аръягы микрорайонда трамвай тармагы төзелешен башларга кирәк. Трамвайная ветка за Меликесе действительно планируется. Проектно-сметная документация на нее уже разработана. 13,5 километров общая протяженность трамвайной ветки, которая соединяет поселок Замеликесье с одной стороны с остановкой микрорайон Бумажников, с другой стороны с остановкой Парк культуры. Хәзер финанслау чыганакларын эзләү бара. Трамвай тармагын төзү бәясе 2 миллиард сумнан артык тәшкил итә. Әлегә Мәләкәс аръягы микрорайонына күп санлы автобуслар җибәреләчәк.
Если до введения новой маршрутной сети у нас район Замеликесья обслуживался 4 автобусными маршрутами, то сейчас мы планируем туда запустить 6 маршрутов, которые будут вывозить район. Яңа маршрут шилтәре көтү интервалын 10-15 минутка кадәр кыскартырга тиеш дип планлаштырыла. Чолда маршрут шилтәрен һәм пассажирлар агымын өйрәнү эшләре җәй көне башланып китте. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Шолының 19 хәрбие үлгәннән соң югары дәүләт бүләкләренә лаек булды бу батырлык ордены медальләре. Бүген Шоллы мэры Наил Мәгъдиев аларны махсус хәрби операциядә катнашучыларның туганнарына тапшырды. Сугышчыларның якыннары белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. Дус кушаматы сугышчыга 70 яшь ират махсус хәрби операциядә катнашучы, аның сүзләренчә озак вакыт аны алырга теләмәгәннәр. Ләкин Шоллы үз сүзендә нык тора, барысы да улы өчен ул хәрби хезмәткә контракт имзалаган. Әтисе аның белән хезмәт итәргә исәп тоткан, улы үлгәч ничек кенә булса да фронтка китәргә булган. Ират Барс 19 отрядына эләккән. За сына. Сын погиб. Хотелось отомстить за сына. Вот так. Поэтому я стремился туда, на Шолу. В учебке мы ходили, это там 16 километров каждый день почти ходишь, да? Вот. Я многих там молодых переплюнул по выдержке, по физическим данным. Октябрьдә Ират бөтенләйгә өенә кайта. Бүген ул хатыны белән бергә һәлак булган улы өчен батырлык орденын алырга килгән. Если не я, так то ждать, пока они сюда придут, я говорить не могу. Ну, так вот принял решение и пошел. Даже после ранения он вновь вернулся, потому что меня там ждут. У нас там ребята, я так не могу, говорит, оставаться в стороне. Бүген дәүләт бүләкләрен һәлак булган хәрбиләрнең 19 гаиләсенә тапшырдылар. Сугышчыларның туганнары, аларның ирләре, уллары, абыйларның СВО уздыру зонасына эләгүләре турында сөйләделәр. Сам захотел пойти, послужить Отечеству нашему. Он говорил: мама, мне стыдно, мне неудобно, я такой большой, здоровый, я пойду защищать Родину и вас всех. Былтыр шақыру бойынша кетті службаға, ол разведкада служит етті, яратайды, бек яратып тілеп, өзі тілеп қызмет етті. Яғни әнкей деп әйтейді олмаға, әнкейін біз сақламасақ, елі кім сақласын. Шоллы мэры Наил Мәгъдиев гаиләләрнең кайгыларын уртаклашты. Будут помнить имена ваших сыновей, мужей, которые с оружием в руках защищали интересы нашего государства. Делали все, чтобы жизнь и дальше продолжалась. Шәһәр башлыгы дәүләт бүләкләрен һәлак булган солдатларның туганнарына тапшырды. Азакта чын батырларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кыш көне аякларга гына түгел, тәнгәдә җылы һәм уңайлы булсын өчен Яршылыда Беларусь аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе шин дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте бу юлы шоуларга нәрсә тәкъдим итәләр. Алга таба күрерсез. Проблемалы аяклы кешеләр уңайлы һәм сыйфатлы аяк киеме сайлау никадәр катлаулы икәнен беләләр. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә ортопедик табаннарда, шнуровкада, липучкаларда бик күп модельләр тәкъдим ителә. Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Күргәзмәдә хатын-кызлар өчен дә, иратлар өчен дә теләсә нинди зәвыкка һәм мөмкинлек буенча модельләр табарга мөмкин. Очень хороший, удобный. Предлагаю всем остальным. Мне нужна высокая обувь. Именно такая высокая, чтобы на машине можно было проехать, в снег можно было спуститься. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Моннан тыш бирдә үз киемнәре дә, термобелье да сатып алырга мөмкин.
Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Материал сохраняет свои теплосберегающие свойства даже после многократных стирок. Жылы сыйфатлы киемнәрне өске кием һәм төрек текстилен сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә Ярчаллыда Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге адресы буенча, шулай ук Алабугада 9-дан 18 сәгатькә кадәр Мира проспекты 28 Иллюзион кинотеатры адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Шулы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 9 по 14 декабря. ТЦ «Рин», первый этаж, остановка «Глобус». Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием и набор пациентов на бесплатное хирургическое лечение по всем заболеваниям глаз. 9 декабря с 14 до 16 часов в медицинском центре «Ликон Плюс».